Бу Яшелүзән районындагы күркә үрчетү фирмасы 2008 елдан бирле эшли. Аңарчы бу урында ташланды корпуслар гына булган. Хәзер ул республикадагы иң зур кошчылык фабрикаларының берсенә әйләнгән. Эшмәкәр Илнур Мадияров әйтүенчә, аларга эш башлаганда ташламалы кредит алу ярдәм итә. Беренче кредит алганда без Гарфонд безгә бирде гарантия. Гарантия биргәч, безгә залог әзрәк кирәк булды инде. Шул за счет этого кредитлар ала башладык, эшләп киттек. Беренче кредитларга яңа корпуслар, эшкәртү цехлары төзиләр, күркә ите җитештерүне арттыралар. Әгәр 2012 елдан 450 тонна булса, 5 елдан соң 4500 тоннага җитә. Йомыркасын чит илдән сатып алалар. Шушы комплексларда үстерәләр һәм тулысынча үзләрендә эшкәртәләр. Менә шушы түшкәләрнең авырлыгы ким дигәндә 14 килограмм, иң зурысы 24 килограммга кадәр җитә. Күркә итен бөтен Россия буенча саталар. Тирә-юньдәге авылларда яшәүчеләрне эш белән тәэмин итәләр. Бүген монда 120 кеше хезмәт куя. 8-дә киләбез, 5-тә кайтабыз. 7 ел эшлим инде. Эш хаклары әйбәт, вакытында бирәләр. 2 тапкыр аванс, получка. Безгә эшли. Фабрикада менә шундый 27 корпус. Аларда 170 мең баш күркә үрчетәләр. Монда берәүне дә кертмиләр, чөнки кош гриппы белән зарарлану куркынычы бар. Узган ел агроферма бу афәтне кичергән инде. Ноябрьдә кош гриппы табалар. Тере кошларны да итен дә яндырырга туры килә. Корпусларны Роспотребнадзор ветеринария хезмәте кушуы буенча эшкәртәләр. 2 ай ярым вакыт эчендә бизнесны яңадан торгыза алганнар. Монда дәүләт ярдәме ярап куя. Гарантия фонды булышлыгы белән 10 миллион сумлык кредит алганнар. Гарантия фонды бирә үзенең поручительствоны. Шул эшмәкәрләргә кемнең үзенең залогы юк. Банкларга кредит бирмәс иде. Банклар кредит бирә алалар, әмма сумма әзрәгрәк була. Димәк, залогы булмаган эшмәкәрләр җаваплылыгының бер өлешен гарантия фонды үз өстенә ала. Бу мөмкинлектән быел 31 эшмәкәр файдаланган. Аларга 1 миллиард 700 миллион сум күләмендә кредит бирелгән. Яшелүзән районыннан Фәйрүзә Мәҗитова, Барат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.